Бәйрәмгә бәйләм шәшкәләр алып бүген иң кадерле кешебезне олы бәхеткә төрер идек. Чөнки ул бит бәхетне татырга лаек шәхес, дип башлана хәзерге тапшыруның беренче котлау сәламе. 2-5-ле юбилейлы туган көнен бүген Иске Зеленая авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Бигбаева Гүзәл Рафат кызы каршылый. Шуңа да бар якыннары аны ихлас килеш котлап, бәйрәм иртәсе оештырырга ашыгалар. Беренчеләрдән булып Газиз әнкәсе Назира Алиевна үз теләкләрен җиткерергә ашыга. Инде гасырга якын гомеремне бу якты дөньяда иң бәхетле ана буларак яшәп киләм. Бәхетем ни дә диярсез. Минем бәхетем тәүфыйклы балаларым һәм иң татлы булган оныкларымда. Бүген тормышым кояшым, назлы карашы белән дәвалаучы, ягымлы, игътибарлы эндәшүе белән яшәргә көч истәүче балама да тормыш үзе 2-5-ле куя. Иртә белән уянып, син кайнаткан чәйне эчәм. Көндезен синең яннарыңда тормыш мәшәкате белән кайнап, бәхет сизәм. Кичләрен бер туктамый сөйләшеп, синең белән серләр шишәм. Шуннан да ылырак бәхет юктыр балам. Бәхет теләп сине дөньяга тудырсам да, тәкъдир үз авырлыкларын, үз сынауларын синең алга күп иттереп куйды. Әмма нык хылкың аркасында сынмый-сыгылмый яши алып, Аллага шөкер, бүгенге матур көнеңә ирештең. Яктан гына күзәтәм дә, баламның чәчләренә дә шал йөгергәнен күреп уфтанып куям. Гомер атын шак кына туктатып та булмас төсле. Шаба да шаба ул. Әмма аны туктатасы да килми бит. Чөнки гомернең һәр көненнән нидер күңел көтә. Балам, күз нурым, багалмам. Улларым өчен син алда да икенче әниләре булып калып, тугры юлга күндерүче булырсың. Үз балаң өчен якты маяк, олы үлге булып торырсың. Миңа килгәндә, картлыгым бизәгедә, алда догачым булып та син калырсың балам. Яшәешеңнән мең канәгать булып, сиңа юбилееңдә Алладан саулык сорыйм. Рәхмәт син миңа гел ярдәм итеп, олы сөенечем булып яшәгәнең өчен. Яратам да сине, хөрмәт итәм. Алда да бәхетле булып, бала оныклар шатлыгына сөенеп яшәргә язсын. Үзе ана булган күптән балам минем яннарымда бүгендә. Ясың Раббым, булмасын болытлар ул атлаган тормыш күгендә. 55 бүген, юбилеен каршы ала горур килеш ул. Тик исән һәм дә бәхетле, тик шатлыклы гына балам бул. Иңнәремә яулыгыңны салып, әнкәй диеп йомшак дәшәсен. Я бер Аллам, 100-гә кадәр әле татлы балакаем яшәсен. Сакласыннар аны фәрештәләр, яратсыннар дуслар, туганнар, кадерләсен балалары аны, һәм дә якыннары булганнар. Хөрмәтле Гүзәл Рафатовна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Балам, балакаем, син бит минем йөрәккәем. Раббым биргән бүләк бит син, газизләрдән газизкәем. Раббым биргән бүләк бит син, газизләрдән газизкәем. Балам, балакаем, син бит минем йөрәккәем. Озын булсын гомер юлым, тулы булсын бәхетләрең. Озын булсын гомер юлым, тулы
безнең шатлыгы син. Бәхет тәүфыйк бирсен Раббым, гаилә безнең шатлыгы син. Бәхет тәүфыйк бирсен Раббым. Балакаем, син бит минем йөрәккәем, изгелекле саф күңелең, иман белән тулы булсын, изгелекле саф күңелең, иман белән тулы булсын. Исән сау бул, балакаем. Ерак Себердән бүген иске зеленая якларына хатлар ява. Сезнең хөрмәткә Гүзәл Рафатовна улыгыз Илнур киленегез Иркә шулай ук җылы эчтәлекле котлау сәламе язганнар. 1967 елның 13 ноябрендә Иске Зеленая авылында яшәп килүче матур гаиләдә якты дөньяга минем фәрештәм Газиз әнием аваз салган. Авыл мәктәбен тәмамлап Балаково шәһәрендә ул пешекче һөнәрен үзләштерә. Хезмәт юлын күрше Радищево районында башлап җибәреп, яраткан тормыш иптәше Газизәтием Дамир Абдрәшит улын очрата. Улы шатлыгы, таянычы һәм яшәү мәгънәсе булып, мине, улларын якты дөньяга китерәләр. Никадәр авырлыклар күреп, бар тырышлыгын куеп, ул мине бер ялгыз дигәндәй үстереп, олы тормыш юлына чыгарды. Әни дигәч, мин башка тагын нинди әниләр була ала икән дип күз алдыма китерә алмыйм. Чөнки син, әнкәй, бар аналар идеалы. Балаңны ярата беләсең. Иртәме, көнме, төнме, кирәк булса син ышып җитәсең. Тормышта синең киңәшләреңнән башка мин яши дә алмам төсле. Ә синең хәер фатихаларың миңа хәтта тирән суларга мөмкинлек бирә сыман. Шул кадәр сине яратабыз, сөеклебез. Мин киленең өчен син шулай ук кайнана түгел, ә икенче әнием була алдың. Үзеңнең төпле киңәшләреңне биреп, кирәк вакытта ярдәм итеп, юатып, аңлатып яшисең. Шуның өчен дә олы рәхмәт сиңа, әнкәй. Бүген без еракларда булсак та күңел сезне сагынып яши. Кадерлебез, тынгысыз жанлы, сабыр һәм кешелекле, ярдәмчел һәм кунакчыл, бала жанлы һәм эшкерсез булуың, безнең шатлык борчуларны йөрәгең аша үткәреп, киңәш табыш, ярдәм итеп торуың өчен мең рәхмәт сиңа, әни. Чын күңелебездән туган көнең белән котлыйбыз. Һәр туар таңың шатлык белән атсын. Ходай саулык, сәламәтлектән айырмасын. Бәрәкәтле озын гомер насип итсен. Жан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге юлдаш булсын сиңа. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе бер кайчан да ташламасын. Безнең бәхеткә сөенеп, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Әле һаман без дип яшисең син. Күптән инде зурлар булсак та. Аз булыр күгәнкәй синең өчен нинди изгелекләр кылсак та. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен, сызламасын аяк-кулларың, ширне белмә, кайгы-хәсрәт күрмә, япь-яшь булып калсын күңелең. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Алгы көннәрдә дә бәхетебез булсын иде тулы, түгәрәк. Синнән җылы алып, һаман шулай гомер кичсәк иде бергәләп. Хөрмәтле Гүзәл Рафатовна, бар изге теләкләргә дә кушылып, сезгә бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз.
беләм, син елмайганда, күңелем елмая, син моңайганда, җаным моңая. Җылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре, иң йомшак куллар, әни синеке, иң туры йөрәк, әниемнеке. Җылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре, иң йомшак куллар, әни синеке, иң туры йөрәк, әниемнеке. Аллаһка рәхмәт, әнием барга, мин әни кызчык, әни син барда. Uzun ömürler sorum Rabbimden, әнкәй мин сине özlep yaratam. Җылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре, иң йомшак куллар, әни синеке, иң туры йөрәк, әниемнеке. Җылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре, иң йомшак куллар, әни синеке, иң туры йөрәк, әниемнеке. Иң йомшак куллар, әни синеке, иң туры йөрәк, әниемнеке. Алга таба дәвам итәбез. Һәм сезнең хөрмәткә Гүзәл Рафатовна энегез Җәфәр, тормыш иптәше Наҗия, кызлары Лилия Шаяхметовлар юллаган котлау сәламендә укып китәбез. Кадерле апабыз, гомереңнең бик гүзәл чорына җитештең. Син әле килә торган картлык чорыңның иң беренче бусагасына гына килеп бастың. Ләкин шуңа карамастан син көзгегә кара әле, нинди яшь күренәсең. Бүгенге көндә әле синең назлап телгә алып, әни дип атар кешең бар. Бу үзе бәхет. Бар кардәшләрең, дусларың белән аралашып матур гомер кичерәсең. Апабызны без бик тырыш, акыллы, күпләргә үрнәккә куярлык хатын-кыз дип тасвирлар идек. Ул нинди эшкә алынмасын, барысын да булдыра ала төсле. Аның тагын бер матур ягы бар. Ул сабыр кыла белә. Һәм бар авыр вакытында да сине тыңлап, үзенең алтын киңәшен бирә. Җылытыр өчен, юатыр өчен сүзендә таба. Мин аңа киңәшләре өчендә, бар күрсәткән ярдәме өчендә олы рәхмәтне укыйм. Баламны да үз итеп күргәне өчен бик зур рәхмәт. Лилияң да сине ярата. Һәр вакыт сагынып күрешүләрегезне көтә. Юбилеең апам котлы булсын. Җир шарында нинди изге теләкләр бар, булар барысы да синең хөрмәткә бездән яңгырасын. Гүзәл апабыз каршылый матур туган көннәрен, шатлык истәп бу дөньяга аваз салган мәлләрен. 55 дип борчылма син, бу бит күп түгел әле. Кадер хөрмәткә төренеп яшә дә яшә әле. Сыкланырлык гомер юлы үттең тап тидермичә. Яшә алда да апабыз картлыкка бирешмичә. Сине һәр вакыт күрергә без бик шатлар булабыз. Бәйрәмеңдә барсы өчен рәхмәт әйтеп куябыз. Хөрмәтле Гүзәл Рафатовна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алда энегез Җәфәр гаиләсе белән юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз.
Сүзің жылы көңілің қиынлықтан сақлай тұрған фәрештемсің. Бар дүнияның мәрхәмәтін жиғансыңда, бар изгілік сыйфатлары сыйған сиңа. Әткәй белән әнкәйемне алыштырган, бу дөньяда бик тә газиз якын булган. Апам бит син, бик тә газиз якын булган. Апам бит син. Қара түнде яқты айдай яқтыртқанда, салқын күнде құяш болып жылытқанда, ялғышқанда yol көрсетіп тыйғанда сен, таратмыйша барыбызны жиғанда сен булганга жеңел генә үтә еллар, күңел тулса кочагыңа сыйнып елар. Апам бит син, кочагыңа сыйнып елар. Апам бит син. Авырлыклар, каршылыклар сындырмады, хыянәткә, сүзгә урын калдырмады. Барыбызга үлге булган, үрнәк булган. Өстәлеңдә һәр чак тулы нигъмәт торган. Син бер генә диеп әйтсәм булмас ялган. Кирәк чакта киңәш сорап килә алган. Апам бит син, киңәш сорап килә алган. Апам бит син, апам бит син, киңәш сорап килә алган. Апам бит син. Нинди бәхет бит ул, якты дөньяда бер туган кардәшләр белән аралашып яшәү. Туган җирләрдән ераграк яшәсәк тә, барыбер безне анда тартып торучы әнкәебез, янәшәсендә яшәп килгән ыллы күңелле апабыз бар. Шуңа да анда без еш кунаклар. Бүген исә араларны якынайтып, ошбу музыкаль бүләкне аңа тапшырыр идек, дип язалар энегез Наил, тормыш иптәше Алсу, балалары Ринат, Азалия, Абдулазиз һәм Азамат Шаяхметовлар.
Иске Кулаткадан кыдаларыгыз Рифат һәм Найла Диникаевлар. Кадерле кешебез, бүген синең матур туган көнең. Барыбыз бергә җыелып, шын күңелдән сине шушы гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Салкын көз айында тусаң да, синең күңелең май кояшыдай җылы, йөрәгең киң. Анда без барыбыз да сыябыз. Гомере буе син мәрхәмәтле бала, тугрылыклы хатын, газиз әни, сөекле әбекәй, ягымлы кардәш булып яши белдең. Кайгыда да, хәсрәттә дә гел янәшәбездә булып, безгә иң беренчеләрдән ярдәм кулыңны суздың. Шуның өчен без сине нык кадерләп тә, хөрмәт итеп тә яшибез. Бәйрәмеңдә сиңа теләгебез бетмәс төкәнмәс сәламәтлек капчыгы, вагонлап уңышлар һәм тау кадәр бәхетләр телибез. Тырышлык куеп үстергән балаңның бәхетен күреп гомер кичерсә идең. Бар кайгы хәсрәтләр, бәла-казалар да сезнең өегезне шитләтеп узсыннар. Якыннан якын кешебез, килеп җитте бәйрәмең. Кабул ит ихлас күңелдән изге теләк бәйләмен. Гомерләрең озын булсын, шатлыклар килеп торсын. Туган көнең хөрмәтенә матур табыннар кырсын. Кеше гомере бик тиз үтә, сизми дә калабыз шул. Һәр вакытта шундый ук син гадел дә, гади дә бул. Йөрәккәең нык типсен дә, күңелең тик сөенсен. Һәр бер көнең яктылыкка, гүзәллеккә төренсен. Апабызның йөзләрендә җыерчыклар күренә. Әкрен генә гомеренең күзләренә ул керә. Бер әтидән, бер әнидән, бер карында үскәнбез. Бер-беребезгә терәк булып яшәргә без килгәнбез. Котлап туган көнең белән саулык, шатлык телибез. Синнән башка яшәүләрне якыныбыз күрмибез. Хөрмәтле Гүзәл Рафатовна, туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы матур җырны да бүләккә кабул итегез. Ярдәм итә, берәү теләп ярдан итә. Саный тормыш судан ала, утларында үтә. Гомер үтә, көтә, нидер өмет итә. Бәхет кошын инде тотам, дигәч кенә очып китә. Гомер үтә, көтә, нидер өмет итә. Бәхет кошын инде тотам, дигәч кенә очып китә. Күпме ялгышлардан тора язмыш. Хыялыңны, уйларыңны үз жайына бара язмыш. Гомеремне әммә кызып, юк ташлыйсым килми сызып. Судан ала, утка сала, шулай да тормыш кызып. Гомеремне әммә кызып, юк ташлыйсым килми сызып. Судан ала, утка сала, шулай да тормыш кызып. Судан ала, утка сала, шулай да тормыш кызып. Шулай да тормыш кызып. Гүзәл Рафат кызы Бикбаева хөрмәтенә тагын бер котлау хаты бар. Бу юлы Иске Кулатка эшчеләр поселогыннан кыдалары Ирфан Ханафеевич һәм Мәрьям Абдулловна, карткыдагысы Хашия Яхьевна, балалары Илнур, Алсу тормыш иптәше Рөстәм, балалары Радиф һәм Ралина язганнар.
Bugün бар гаиләбез өчен дә матур көн. Чөнки бүген таң калырдай изге күңелле, олы җанлы кодагыебызның юбилее. Аңа 55 яшь тула. Исеме җисеменә туры китерелеп, якты дөньяга кодагыебыз чын гүзәл кеше буларак туган. Ул бит нинди бар шундый килеш яши белә. Еш кына без аның белән очрашып аралашабыз. Сөеклебез белән сүзләребез туры килә. Гаилә турында, эш турындамы ул барын да аңлый. Сабыр гына тыңлый да үз фикерен әйтә. Аллага шөкер, уртак сөенерлек балалар бәхете бар. Алда кадерлебезне уртак оныклар бәхете дә көтсен. Олы хәрефтән әни, әле һаманда бала, бик ягымлы кардәш һәм хөрмәт ителгән кодагый син. Кадерлебез, шушы якты мизгелең белән кайнар котлыйбыз. Син олы хәрефтән хатын-кыз. Минем баламны үз кызым сыман кабул итеп, белмәгәнен өйрәтеп, белгәнен хуплап матур гомер итәсез. Безгә шундый акыллы кияү тәрбияләп биргәнең өчен рәхмәт кодагый. Безне дә шит итмичә, гел аралашып, ачык күңелле булып яшәвеңә дә шатбыз. Тормышның иң ямьле чагы 55 ул аз әле. Алда әле күпме шатлык, күпме бәхет, наз әле. Гомереңнең бу мизгеле туктап бер җырлап алу, үткәннәргә шөкер итеп, киләчәккә юл салу. Кодагыебызга 55 яшь, ышанасы да килми. Үзе шибәр, үзе яшь, йөзләре нурлы, көләш. Компьютер хата җибәргән 55 түгел, 30 яшь. Кадерлебез, һич тә күрмә кайгы, белмә хәсрәт, шатлан да син, көл дә син. Мәңге яшь булып торсын йөрәгең, картаюны белмәсен. 100гә хәтле яшә, хәтта 100 дә соңгы шик түгел. Җырдагыча сиңа кояш гомере тели безнең күңел. Ходай синең барлык изге теләкләреңә кодагый, ниятләреңә дуга кылып амин дисен иде. Ныклы тазалык, гаилә шатлыгы белән мул тормышта яшә. Шундый теләкләр белән сезгә кодагыегыз музыкаль бүләк тә тапшыралар. Әйдәгез бергәләп тыңлыйк. Күнің білән құтылым, матур үтсін бәйрәмін. Бәхет тіләп бүләк итәм, валсу гүлләр бәйләмін. Валсу гүлләр бәйләмін. Үтсін елларың, үтсіннәр, назлап сине җилләр исіннәр. Yıllarının aşı sağışı seni urap ütsinler. Ütsin yılların ütsinler, nazlap seni jiller isinler. Yıllarının aşı sağışı seni urap ütsinler. Seni urap ütsinler. Şeşkelerden nurlar sipsin, senin güleş yüzler